Assalamu alaikum, muhterem milletvekiller. Siz Tatarstan Яңа Гасыр kanalını карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Студиябызда бүгінгі muhterem қонағыбыз юбиляр Татарстанның халық артисты, яратқан җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева. Хәмдүнә Сәйдгали кызы Тимергалиева 1949 елда Башкортстанның Борай районы Кутлыяр авылында дөньяга килә. Урта мәктәпне тәмамлагач, Уфа телефон элемтәсе станциясендә 4-нче разрядлы монтер булып эшли. 1971 елда Стәрлетамак музыка училищесының хор дирижерлары бүлеген тәмамлый. Җыр текстына көйгә моңга бик таләпчән башкаручы, Татарстанның халык артисты. 1976-87 елларда Татар дәүләт филармониясендә җырчы. Репертуарында меңләп әсәр бар, шуларның 200-е татар халык җырлары. Хәмдүнә Тимергалиева элеккеге Советлар Союзының бик күп шәһәрләрендә йөреп чыккан музыка илчесе. Хәмдүнә ханым, сез менә ярты гасырдыр инде татар халкына хезмәт иткән кеше. Юбилей уңаена сезне тәбрикләп, менә бу гөлләмәне сезгә тапшырабыз. Ул менә матур итеп безнең өстәлебезне бизәп торсын әле. Һәм иҗатка илһамландырып. Рәхмәт. Хәмдүнә апа, сез бит инде Башкортстанның Кутлыяр авылында тугансыз. Ул минем уйлавымча бик тә матур авыл булырга тиеш. Авыл. Исеме дә матур бит инде Кутлыяр. Менә үзегезнең туган як турында сөйләбезгез әле сезне. Безнең авыл Башкортстанның Борай районында урнашкан. Кутлыяр авылы. Бик матур авыл шуннан да. Бер ягыннан Варҗитамак дигән елгага, бер ягында Шияле тавыбыз бар. Икенче ягында Ташлык дип йөртәбез инде, шундый урман ураткан. Авылның икенче ягында урнашкан Мария авылы. Безнең дуслар Марилар дигән җирдә шунда икән. Әйе. Тарихына килгәндә. Тарихына килгәндә безнең авыл шулай килеп урнашкан. Инде Иван патша Казан ханлыгын алгач, чукындыру бик зур урын алып торган бит инде. Минем ата-бабалар шул чукынмас өчен күрәсең хәлле кешеләр булган. Алар күчеп киткәннәр. Шушы Борай районына килеп, башта Иске Таз дигән авылга урнашканнар. Иске Таздан авыл урын биргәннәр. Кысыяр дигән авылдан Кутлыяр дигән утмыр кешесе землемер барып үлчәп безнең авылга урын биргән. Әйтик инде халыкта булай дип сөйлиләр инде башкорт җиреннән. Шушы безнең авыл, шушы землемер җир үлчәп биргән кешенең исеме белән калган. Кутлыяр. Бик матур авылыбыз. Бик күркәм халык яши, бик талантлы кешеләр яши. Безнең авылда гармон уйнамаган нәсел юктыр дип әйтәсем килә. Аларның тамырлары Татарстаннан дип әйткән. Тамырлары Татарстаннан, безнең авыл Татарстаннан борынгыдан күчкән. Менә җырга керү, сәхнәгә чыгу ничегрәк булды? Менә шул тарихны да искә төшерик әле. Ул инде димәк, һәрбер кеше гармончы булгач, сабыйлыктан сиңгәндер инде. Сабыйлыктан минем абый кечкенәдән гармон уйнады. Гәрчә үзе урман хуҗалыгы буенча эшләде инде ул соңгы вакытта. Сәнгатьтә мин генә нәселдән, безнең нәселдә барысы да әйтергә кирәк җырчылар, музыкантлар. Абыйның балалары барысы да музыкаль белемле, әмма ләкин алар берсе дә сәнгатьтә түгел. Абыйымның исеме Фәнәви. Бик яратам абыйымны. Абыйга гармон уйнаганына сокланып, үзем дә әзрәк гармон тартам инде мин. Табында җырлатам кешеләрне. Шул җиткән инде. Шул җиткән. Менеке бу кешегә. Шуннан соң инде җырга ничек кирип киттем мин? Автомат телефоннар станциясе төзү буенча. Апаның, апамның кул астында өйрәнчек булып урнаштым. Ушалы шәһәрендә горно-обогатительный комбинатка 2000 абонентка станция эшләдек. Аннан Бурсан шәһәрендә Оренбург өлкәсе ачучылар объектында эшләдек. Стартамакның химзавод заводскада. Шунда химзаводта стремянка башында чыбыклар ялгап утырган вакытта апам әйтә, Стартамакта музыка училищесы бар, әллә барып карыйсыңмы? Мин үзеннән үзе автоматик рәвештә гел җырлап йөри торган кеше инде балачактан ук. Әткәй бик каты җырлый иде. Абый шул хәтле яхшы җырлый. Әнкәйнең сеңлесе ул инде
Ленинград блокадасында болған кіші ФЗО-ға алу болған бит, шында барып орнашқан. Шунасын барып тыңланып, Сартамақның культура ағарту училищында қара дирижерлыққа оқырға кіріп, оқып шығып, менә шуша еттіріп, енді оқып шыққаннан соң көп кенә жерлерде гастрольда болып, 76 елына келіп филармонияға орнаштым. Менә Хәмдулла Тимиргалиева җатының Казан чоры ничегрәк башланды? Шул җирдән сөйләгәле. Казан чоры килгәч тә Эмиль агай Җәләлетдинов группасында эшләдем. Инде композитор Фәрит Хатипов беренче баянчым булды. Бик матур гастрольләр үтте инде. Эмиль агай бик интеллигентный кеше бит инде ул. Шуннан соң гомер үтте. Габдулла абый Рахимкулов бригадасында. Аннан соң Зиннур Нурмөхәмәтов группасында без урыс-татар программасы белән йөрдек Кавказларда, аның белән инде. Аннан соң Илһам абыйга. Күбрәк Илһам абыйда инде мин эшләргә туры килде. Гомерем буена Илһам абыйга рәхмәтлемен. Аннан мин күп нәрсәгә өйрәндем. Сез аны остазым дип саныйсыз? Остазым дип саныйм, чын мәгънәсендә Илһам абыйны. Мин татар халкының җырын, мирасын Илһам абыйдан күбрәк өйрәндем. Ничек җырларга өйрәндем. Менә аның җырлау ысулы да катлаулы бит. Әлбәттә. Безнең тарихи җырларны. Аларның бар теге озын җырлар, аларның бар кыска җырлар, кыска җырны да җырлар өчен бик оста булырга кирәк. Озын сулыш кирәк. Әйе. Бик оста булырга кирәк. Әйтик, менә мин Галигә барамны җырлыйм. Анда теге шикләүк шикелдәтеп барырга кирәк. Аңа бик кыска дыхание кирәк. Артикуляция әйбәт булырга тиеш. Дыхание яхшы булырга тиеш. Һәр бер җырның үзенең нечкәлеге бар инде. Бияле аякларын талмаса, басына шундыйрак бит әле. Биеп кал, ансы да шикләүк шикелдәтеп барырга кирәк. Аңа бик яхшы дыхание кирәк. Бер җирендә кирәкмәгән урында тын ал дисәң, темп төшә. Бетте. Югалдың. Җырның матурлыгы бетә. Менә Илһам абый турында быел кыш кына аны озаткан вакытта сез иң шушындый мөрәвәтле, иң шанлы сүзне әйттегез дип саныйм, Хәмдулла ханым. Минем өчен ул үлемсез дидегез. Менә бу сүздә минемчә бик тирән мәгънә ята. Үлемсез минем өчен. Менә Әлфия апа Илһам абый киткәннән соң безнең эстрадабыз, безнең җырыбыз анасыз калган шикелле булды. Ниндидер менә аны әйтеп аңлатып булмый, күңел төшенкелеге булды. Шундый. Ниндидер теге ике пәйгамбәр кебек карап тигезләшеп тора торган затлар иде бит әле. Аннан соң менә сезнең иҗатта әллә никадәр җыр нәкъ менә сезнең аша халыкка кайтты. Буларның кайберләрен генә әйтик, мәсәлән, Җомга, Ялгыз каен, Шияле тау, Галигә барам әле, Бугады көе. Менә буларны сез кайлардан таба идегез? Халыктан ишетә идегезме? Халыктан Брай көе, Картоф, Маһи Сәрвәр, аларның 30дан артык бер кеше җырламаган халык җырлары чыгарды. Менә әйтергә кирәк, бик күп еллар Җомга җырым белән монда телевидениедә передачалар барды бит инде. Минем ул әйтергә кирәк визит карточкам дип. Ул Җомга җыры белән, Картоф белән мине үзебезнең илдә генә түгел, башка океан арты илләрендә дә әйтик, менә Хитайга бардым мин. Сабантуйлар, Австралиягә бардым мин. Италиягә, шушы Җомга Картоф көйләре белән беләләр. Хәтта бер абый инде Гурияси иде мен барган вакытта Кытайда. Ул электеге үтә күренмәле кассеталар чыгардылар. Шуңа язылган Картоф җыры аңа барып эләккән Кытайга. 56 елны Кытайларга кайтырга рөхсәт, Кытайдагы татарларга кайтырга рөхсәт булды бит илдә. Менә шул вакытта, аралашкан вакытта алар бер-берсенә әйткәннәр инде, передавать иткәннәр. Туш кисәсендә генә йөртәдер иде Картофны. Картоф инде Нижгар мишәрләренең кие. Менә шушы әйтеп, күп җырларны чыгардым инде, Аллага шөкер. Әле бераз бар әле чыгарасы. Менә халык арасында килеп үзләре әйтүчеләр бар иде. Менә Хәмдулла ханым бу җыр сезгә бик килешер иде. Менә безнең Дәвани җырлый иде, безнең бабай җырлый иде дип шулай үзләре әйтеп тәкъдим итүчеләр булдымы? Нишләп булмасын ди? Шулардан җыелган җырлар бит инде алар. Менә Картофны мин нәйдән шул Сирәж мишәрләрен алып кайттым. Җомга минем әткәйнең җыры инде ул.
Безнең дуслар Мариларны мен үзем әвеш-тәвеш китердем. Без бит күрше авыл Мари балалары белән бергә үстек. Кичләрен без Мари җегетләре кызлары белән Мариша киенеп, клубларда бийдек. Кәндерә дигән аларның бик популярный биюе бар. Аны теләсә кем биелми. Безнең авыл бии. Biz o yaşları bir çünkü oralaşabız bit. Yo'qolib qolmaysiz ekan alasa. Hamdullah opa, mana siz boshqargan jillardan bir to'plama shalkim tinglab o'zingizlardan davom etamiz. Tal berisi, tal berisi, tal berisi, tallarda, tal berisi, tal berisi, tal berisi, tallarda. Sandığa şimeytip sayra sigen yarım paylarda. Sandığa şimeytip sayra sigen yarım paylarda. Akıran isken jilselgeyde ağidel qamışların. Akıran isken jilselgeyde ağidel qamışların. Kim ayrılmay şular bilmey ayrılı sağışların. Kim ayrılmay şular bilmey ayrılı sağışların. Ağideller dulqınlana, dulqınlana, qımlana. Ağideller dulqınlana, dulqınlana, qımlana. Basıp sayrar dolasın sandıqaşta bağlana. Basıp sayrar dolasın sandıqaşta bağlana. Hamdullah opa, siz her vaqt xalq arasında iqtibor üzerinde mana xalq muhabbatini to'yib yashash rahatmi? Xalq бүтән ягыда бармы? Xalq muhabbatini to'yib albatta rahat indi. Onsuz so'z da yo'q. No, aytırga kerak xalq arasında taralgan g'aybatlar ko'proq. Azı ko'proq. Metimde qing'iraula kishi, benim turdan endigina so'zlar bo'lmadi. Men onun için süyünem hazır, elik anlamaydıram. Ko'proq söylesinler, onu ben popülerlaşam bit. O sözler arkalı. Mana g'aybat degenden bir voqea mening o'ylamamcha bo'lsa, shundoqda real halda o'zingiz bilan bo'lgan bo'g'ay. Tuban Novgorodda deb o'ylayman, et bilan qo'rqitirga teleganlar bitali sizni, mi? Yo'q, bu Espos rayonida Tatar Maklakovo degan avulda buzov xatli et gündüz menani o'shatib yurdim. Ol etne, dostlarım gündüz konsertga xatli. Konsert vaqtida sahnaning ortida tege karman deymiz bitinde ortadan açılatırgan eshik. Şundan kirtib jiberdiler. Etne. Ol etbit gündüz ikov dostlarsak meni ko'rgan emi, yugurib turib şovib kelatigi.
халық күле башлады. Қойсырларды енді қорқты, меңа тоқсана деп енді. Келді де меңа сырпаланып тұра. Шынан соң, мен айтам, құрметті тамашашылар, 2 сағатқа келген едім. Не концерт вақытында мұндай нәрсе әшәдегіз енді мен айтам. Бірде ярамаған іш. Менің дос бет ол мен айтам. Күндіз мен аңын білен досташтым. Шошындай нәрселер бұлайынды ол. Анан келіп, міне сіз яшьләрне үстіруге де бетарап болмадыңыз, міне үзігіздің бригадада да әлі қадар жыршылар тәрбиеләнгәндер инде. Аларын да айтып үзігәлім. Консерваториядан соң Фердинат Салахов келді, Мерсейд Саңатолин келді. Онан соң Райл Бекбаев ұзақ қына эшләде. Георгий Ибошевта Казан концертларында катнашты. Менә шулай итеп, күп кенә җырчылар, менә Илназ Минвалиевны үзем инде эшкәрттем дигәндәй. Шундай солидный Идел Суага тора кебек катлаулы җырларны җырлый. Үземнең энекәшем менә Илһам Шәриф. Винари Силҗегет, фил бар бит безнең. Менә күпләр инде саны китсәң. Менә бу Раил Бекбаев белән дә бик кызыклы бер хәл булган, салкында кырда калгансыз каядыр. Опас районында. Туңып үләбез бугайында һәм дөнәпа дип әйттем ди. Опас районында концерттан соң чыккач безнең автобус ватылды. Туктап калды инде. Мен әйтәм, Раил үләбез монда булсак, шул хатлы салкын. 30 градустан артык. Шунан әйдә киттек, җегетләр инде калдылар, теге машинаның тәгәрмәшен яндырып булса да торабыз дип. Шунан кайта торгач без килеп, кырда булды микән ул, мин аны хәзер аны кына хәтерләмим. Больницага эләктек. Больницаның главврачының по телефон аркылы табып, больницаның машинасын алып, менә шулай дип кайтып өлгәрсек. Ну, опасының янында гына инде ул. Безнең җегетләрне барып алырга туры килде шулай итеп. Андый нәрсәләр поездкаларда, гастрольләрдә бик каты булды. Без әле Рашид Сабировның авылына ничәнче ел булды соң, 78-79-да авылларына яңа елларыннан концертка кайткан вакытта шулай трактор тукталып калып, башы 52 градуска хәтле җитте ул елны. Менә шул салкында Рашид Сабировлар авылына кайткан вакытта шундый хәлгә очрадык. Эрек бит инде безнең транспортларны үзегез белән трактор чанасы, Беларус арбасы, Беларустан арбасыннан чәчелгән пычрак өскә теге арбага чәчелгәннән концерт куярга барган вакытта, площадкага барып кергән вакытта безнең күз белән тишкенә күренеп торган вакытлар булды. Хәзерге артистлар гына улай рәхәттә яшиләр. Безнең от чанасы, от арбасы, мин дә эләктем инде, элек инде Әлфия апалар, Илһам абыйлар вакытында ул күбрәк булган. Габдулла Рахимовлар вакытында. Безгә дә эләкте ул. Менә Габдулла абыйлар дигәннән, сез килгән вакытта филармониядә кемнәр эшли иде, сез кемнәрдән өйрәндегез, кемнәрне остазыгыз дип саныйсыз? Бик хөрмәт белән искә алам Габдулла Рахимовны. Фронтовик бит инде. Аның белән без 3 айда 10 көн йөрдек Орта Азия шәһәрләрендә, Төркмәнстан, Таҗикстан, Үзбәкстан, Азербайҗан, Казакстан, Киргизия, Каракалпак. 3 айда инде кайтырга вакыт җиткәч, бер 10 көн калгач, мин җирсәдем. Менә җирсәү дигән бар бит, әйме? Ул җирсәү дигән нәрсәне мин үземдә кичердем. Мин концертка чыга алмый башладым, күзем чагыла. Карый алмый, якты дөньяга карый алмыйм. Шулай итеп, беренче чыгу 3 айда 10 көн өйрәнмәгән. Бу туган җирне сагыну хисен. Сагыну, әнигә Габдулла абыйга әйтәм, алып кайт инде мине үлгәнче димен. Балакаем, түзенде балакаем, кайтабыз дип инде. Анда чыгып бер җыр, 2 җыр җырлыйдыр им шулай да. Ну, җырлау белән җырлау арасы бар бит. Шак кайтып җиттем. Алып кайт мине әйтәм үлгәнче. Хәмдән апа, менә 50 ел ярты гасыр сәхнәдә әйме. Менә сәхнәдә иҗат иткән вакытта җырчы артистның иң сөенечле мизгелләре кайчан була? Чәчәк биргәндәме? Юкмы? Беләсеңме, ул чәчәге әле аның соңгы мәсьәлә. Иң сөенгән вакытым менә теге суда көймә йөзә бит әйме. Шуның шикелле җырымда
шул хатлы йөзеп җырлаган вакытта, рәхәтләнеп җырлаган вакытта иң менә бәхетле моментым. Чәчәк бергәндә күңел була инде. Чәчәкне кем яратмас. Менә шушы ярты гасыр дәвамында татар халкына зур, татар милләтенә хезмәт иттегез. Алар кая гына сибелеп чәчелеп яшәмәй бит инде безнең халык. Менә татар милләтен бүген саклап калу мәсьәләсендә нәрсәләр эшләргә мөмкин? Сәнгать ягыннан, җырлар ягыннан, иҗат. Татар милләтен саклый менә шушы сәнгать бит инде ул. Менә әйтергә кирәк, гомергә безнең артистларыбыз кайда гына булмаган. Сугыш вакытында фронтларга барып җырлаганнар, татар кешеләр тыңлаган. Менә Габдулла абый белән без йөрдек. Ул Ташкентта 12 мәртә урап чыктым үзем мин. Учкудуктан башлап, бөтен шәһәрләрендә. Ана шушында татар милләте җыелып, татарча концертлар белән очрашу. Анда бит инде булай концертка гына килү түгел, алар бөтенесе җыелгач аралашалар бит. Тел саклау бу дөресен генә әйткән вакытта артистларның тел саклау дигән нәрсә бик зур роле бар. Илһам абый ничә еллар буе нинди зур җырларны пропагандировать итеп яшәгән. Әле лекция сөйләгән кебек бирәләр. Флора Сулейманова. Менә бик зур хезмәт куйган кеше Флора Сулейманова. Аның ил буенча басмаган җире юк. Менә мин Архангельскидан башлап, Улан-Удәгә хәтле гастрольләрдә йөргән кеше. Орта Азия шәһәрләр барысы да инде берсе дә калмады. Мин әле Молдавия, Украинада да гастрольләрдә йөрдем, Кавказда. Донецкида. Донецкида концерт, Луганскиларда концерт бергән кеше. Менә тел саклана шушы халык җыела бит. Менә шушында очраша. Әле менә сабантуйлар үтә. Әлбәттә быел сабантуйларга эләгү эләкмәү мәсьәләсе Юбилей мәшәкатьләре белән. Түгел. Икенче мәсьәлә белән. Юбилей мәсьәләсен мин 24 майда бит инде мин ураза сәбәпле аны күчердем. Көзгә. Көзгә октябрьнең 23-26 алла бирсә эшләячәкмен. Сәбәпләре бар. Менә халык шул ук Ташкентларда, Урта Азия республикалар, башка якларда сез йөргән вакытта татарча белә торган, татарча аралаша торган халык күп булгандыр. Хәзер ул якларга барырга туры киләме? Анда ничек икән вазгыять? Менә Казакстанда булып кайттым 1-7 ел элек микән. Акча алмашыны сәбәпле анда бармыйча тордык бит инде, әйме? Менә сабантуйларга хәзер бардык инде. Менә Астанада булдым мин, Атырау, элек Гурьев дип йөртәләр бит инде. Усть-Каменогорский, менә шушы әйтеп сабантуйларда анда халык җыела. Әле бит ул концертка татарлар гына килми. Берсенең ире әйтик Үзбәкстанда үзбәк, берсенең хатыны үзбәк, алар торышы концертка киләләр. Әйтергә кирәк, безнең татар халкының йогынтысы башка милләтләргә дә йогынтысы бик зур дип әйтәсем килә. Без бит һәммәсен дә күреп йөрибез. Үзбәкстанда халыклар дуслыгы дворисы бар, анда 4000 сыйышлы, мин 5 сеанс эшләдем шунда. Анда бит инде уйлап карасаң күпме халык килә. Күп инде. Алар аралашалар, шунда аралашкан вакытта танышып, күрешеп, балалары берсенә кияүгә чыгып, берсе белән өйләнешәләр. Менә шушы зур миссия инде ул бу артистлар. Зур миссия. Менә безнең эстрададагы кемнәр җырлый, кемнәр ил буенча эшли, алар татар телен пропагандалауда бик зур эш алып баралар. Мин Аллага шөкер, әйтергә кирәк, Рәсәйне җыелеп үттем дисәм дә авылларын, шәһәрләрен ялган булмас. Бер генә җирдә булмадым. Сахалинда, Камчаткада. Анда Гөлзада апа барды. Бардымы? Барып кайтты. Анда да чыннан да менә Илһам абый әйтмешли, кайда зарарлы производство булса, анда татар бар. Шуңа күрә кайда җитештерү, кайда сәнәгать, анда һәммәсе. Нинди авырыш бар? Әйе, безнекеләр эшли. Татар халкы эшли. Менә безнең уңганлыгыбызны күрсәтә. Хәмдүн апа, сезгә бик зур рәхмәт. Менә шушы иҗатыгыз өчен алдагы елларда да без әле сезне сәхнәдә күрергә теләп торабыз. Менә шушы матур җырларыгыз белән, чыннан да менә Сабантуй мәйданнарында да гаиләгә барам әле дип сез килеп чыксагыз, дөньялар нурланып китә, халыкның кайфы икенчеләнә, сөенәләр, шатланалар. Менә шул хис белән яшәргә ясымыз узак еллар бәйрәм белән сезне. Рәхмәт. Күңел төшенкелегенә бирелгәнем юк.
Ансы бик бик. Әйе. Менә бит инде сезнең җырдагы сүзләрдә шигар итеп алырлык, лозунг итеп, чәйнәп карадылар, юта алмадылар әле. Менә монда оптимизм үзе салынган инде. Әйе. Менә шулай яшәргә кирәк. Авыр вакытында җырладым. Җиңелмәделәр мине. Бик теге җырлатмаска тырышканнар бит ул вакытларда. Мен декабрист булып җырһам бию ансамбльне дә җибәрделәр җырлатмасы өчен. Әмма ләкин мин анда үземә группа алып эшләп чыгып киттем. Миңа теге файдага булды ул дөресен генә әйткән вакытта. Бик рәхмәтлемен Лима Галиевна Кустабаевага, Венера Хасановна Гараевага. Бик рәхмәтлемен. Бик ансамбльгә минем хөрмәтем зур. Ни өчен дисәгез, минем кыен вакытында, авыр вакытында алар миңа шул хәтле теге жан җылысы белән мине поддерживать иттеләр. Булыштылар. Бик зур рәхмәт Хәмдүн апа, менә иҗатыгызда уңышлар теләп калабыз тагын бер мәртәбә. Халкыбызга алдагы елларда да шатлык белән хезмәт итәргез. Алла бирсә, фәале эшләячәкмен әле. Иншалла шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татарстанның халык артисты, яратман җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.